Удмуртияның Кияс районында олар икәүгіне Таужамал һәм Бойсар. Тотар ауыллары. Таужамалға негіз солынғанға 180 елдан артық болса, Бойсар оннан 2 топқырға ешірек. Оның халқы шушы көннәрдә 90 еллығын белгіләп өтті. Жерлі хәбәрчілеріміз олардағы яңалык үзгәрешләрне барлады, бәйрәм мизгелләрен төшіріп алды. Таужамал клубында ремонт бара. Иске мичне сүтүп ташлап, яңасын салалар. Владимир Красноперов кирпичләрне үзе сойлап кайтарткан. Хатыны тотар, авылымнан китмим дигәч, Владимир күчеп килгән. Мичне хәзер сирәк очрый торган һөнәр. Излисе булмады дип сөйнә клуб мөдире Тәнзилә Илалетдинова. Яңасында кыймак та бәлеш тапшырырга исәпләре. Авылда 40лап үй булып, 190 тирәсе кеше яши. Бәйрәмнәрдә җыелалар. 2 авыл үзешчәннәре концерт куя. Клуб зур булмаса да сыялар. Тәрәзәләргә второй рама куябыз диләр, Алла берсә инде. Изәнендә нитербез дигән, алыштырыбыз дигән, что-то мин ризалашмыймын инде ансын әле. Нигә? Иске такталарга алып килделәр. Иске тактадан җәйдерәсе килмейдер. Менә жалдын ясатасы бар минем. Но 2нче елга Алла берсә барыбыз добиваться итермен дип уйлыймын инде. Түбәләр тоже аламын инде, менә алыштырырга кирәк, аларны да сырармын дип инде. Туган телне саклыйсы килә ул да. Балалар мәктәптә аны укымый, өйдә сөйләшми. Шушында җырлары шабылса да өйрәтергә тырышабыз ди Тәнзилә Илалетдинова. Таулар урамы буйлап чишмәгә юл тотабыз. Берничә җирдән тибеп утыра. Таужамалга нигез салынганга 180 елдан артык. Сугышка китүчеләрне шушы чишмә суын ишетеп узатканнар. Шифалы дип тирә-яклардан киләләр. 2 җәй төзекләндергәннәр. Прошлый год мы за свой счет приобрели весь материал и оплатили труд 4 ребят. Дело в том, что если ребята будут сейчас работать, это школьники, старшеклассники, у них старший был у нас уполномоченный по делам молодежи, Садыков Айнур Сабитович, вот он с ними занимался целый месяц прошлый год. Администрация оплатила им труд, это 4 ребятам, и это старшеклассники у нас, ну, можно сказать, даже выпускники были. Зато они на всю жизнь сейчас запомнили, своим детям передадут. Бойсарда иртәдән жанлылык клуб янында машиналар җыелган. Авылның 90 еллыгын бәйрәм итәләр. Читтәгеләр дә кайткан. Хайбуллиннар йортының мул табынында татар чәкчәге белән казах бишбармагы һәм кымыз. Гаилә башлыгының Казакъстанда гомер итүче туган апасы сыйлый. Киттем Казакъстанга. 20 яшьтә. Бер солдатка күйгә чыгып. Язмыш. Туган җир сагындырамы сотыгы? Сагындыра. Менә особенно сагындыра. Сагын туй булганнары бөтен туганнарга файдасы килә. Кырдыгачны набар ишче больше сагындыра. Советский Союз булганда Азат хатыны журналы яздырып ала торган идем. Аннан соң ул Симбекә булды. Кайтыр урын бар дип сөйнәләр. Зәкия апа һәм аның 2 кыз туганы. Туганнан туган инләре Рамил авылда төпләнгән. Хатыны Венера социаль хезмәткәр, үзләрендә һәм күрше авылларга йөреп эшли. Хайбуллиннар бай җирләрен буш тотмый. 12 гектар җиребез бар. 8 гектарын эшкәртеп чәчәбез. Калганы пишән. Без мал тотабыз. 2 пайыбыз бар, җир алдык. Ашлык чәчәбез, арпа, сылы. Клубта Алмат шары урындайык үзешчәннәр чыгыш ясый. Авылның иң өлкән кешеләрен хөрмәтлиләр. Шуларның берсе Гали Әскәр ага, авылның яшьтәше. Колхозда без бәләкәйдән сугыш вакытында безгә жал булмады бер шакта да. Кыш көне урманда лесозаготовка, а җәй көне басуда ат белән сука. Вот, аннар уже тракторга укып, тракторист булдым. Аннан тракторны арганмындыр инде, балтага күчтем. Вот. Шулай торып, бу авылда почти минем кул кермәгән өйләр юк. Менә безнең 10 гаилә беренче күчеп килүчеләр авылга, шуларга мин сорадым, менә монда авылда торучыларга шәҗәрә агачы ясарга. Менә күргәнегездер инде анда шәҗәрә агачы ясаучыларыбыз да бар, Аллага шөкер. Безнең клубыбыз инде ул мәчет урынына да без монда җыелабыз. Бөтен ураза бәйрәменә, Корбан бәйрәменә, Мәүлид кичәләрен без клубыбызда үткәрәбез. Бөтен хөкүмәт бәйрәмнәрендә монда үткәрәбез. Клубыбыз искемде менә ябып куябыз, хәзер бик куркытмыйлармы? Куркыттылар инде 30 ел элек мин эшләй башлаганда әйткәннәр инде ул сезне. Ну ул сезгә без ышанмыйбыз инде, япмаслар дип ышанабыз. Нигә дисәгез, без монда Кияс районында бер татар иҗтимагый үзәге дип атала бит инде бу безнең клубыбызда. Менә шуңа күрә япмаслар дип ышанабыз.
Клуб каршында кышка җитәрлек утын, димәк учагында ут сүнмәс. Бойсарлылар җыелыр, туган телдә сөйләшер, җырлар, үткәннәрен барлар, киләчәккә өмет белән карар. Удмуртиядан Фәнзилә Салихова, Татарлар.